Күн тудымы, ауыр хәбәр килә. Ничек түссен моңа йөрәкләр? Гөнаһыбыз әллә күбәйдеме? Кабул булмый безнең теләкләр. Без үскәндә көзләр матур иде, тыныч иде илләр, күгебез. Дөньяларның тыныч булмавына гаеплеме әллә үзебез? Нинди хата кылдык, нәрсә булды, кайда китте безнең ялгышлар? Яшәргә дә өлгермичә китә бөтенләйгә нәни язмышлар. Илдә көндә хәлләр шәптән түгел, бар дөньясы гүя шашымган, ил кайгысы белән бер вакытта кайгы йөри кеше башыннан. Ил кайгысын бөрүк тарат диеп, ничәнче көн күктән сорадык. Кояш чыккач бүген саран гына хәерлегә диеп юрадык. Бу көннең дә тарих битләренә кереп калыр тагын карасы. Ижауларда харап булды бүген ничә яп-яш мәктәп баласы. Нигә безнең газиз балаларны яклаучылар бер дә табылмый? Бер гөнаһсыз нарасыйлар китә. Бусын әллә безгә кагылмый? Күпме кирәк бала үлемнәре, җитмимени әле булганнар? Ул балалар бездә артык әллә? Әйтегезче, дуслар, туганнар. Балаларга түгел, зурларга да зур куркыныч эшкә баруда. Булган хәлләр бәгырьләрне кисә. Яраларга юк шул даруда. Эй, балалар, кичерегез безне, сез китәргә тиеш түгелләр. Әллә нинди килде быел көзләр, түгелергә тора күңелләр. Бала җуган ата-ана хәлен басар өчен булмас сүзләрдә. Әллә нинди булдык үзебездә, әллә нинди килде көзләрдә. Әни булгач, колак саласың ул бала бәгыр дигән сүзләргә. Кайтарыгыз мине ерак калган алтын төсле матур көзләргә. Бала чакта көзләр матур иде, яңгырда да көннәр яктырак. Иртәгәдән килгән хәбәрләрнең барысы да булсын яхшырак. Кояш качкан, бездән оялганмы? Тагын яңгыр ява күкләрдән. Тышта яңгыр, җылы өй эчендә ачы яшьләр тама күзләрдән. Ям калмады быел күзләрдән.